Сәлам дуслар. Biz Орынбур өлкәсе Әсәкәй районы Иске Мөэмин авылына хәзер керәчәкбез. Монда да безнең милләттәшләребез яши. Әлбәттә, алар бездән ерак, ләкин шундый ук ачык йөзле, шундый ук кунакчыл кешеләр. Әйдәгез Иске Мөэмин авылына бергәләп. Иске Мөэмин авылы белән танышуны кәҗәләрдән башларга булдык. Дөресрәге, аларны асраган уңган кешеләрдән. Чөнки безнең тапшыруыбыз күбрәк нәкъ шул авылларда яшәүче кешеләр турында. Мөгыйновлар гаиләсе белән танышабыз. Кәҗәләрне ничек чакырырга кирәк икәнен белә идегезме әле? Хәзер күрсәтәбез. Ма. Ко мне, это сюда, на. Идите сюда, идите. Келегез монда. Так, опа, молодец. Опа, давай следуй. Әйдә, төшәп карыйм. Попробуй. Әйдә, секрет. Мен өзімні дрессировщик иттереп хис итәм. Әле аңардан башка алар конфет яраталар. Шундай итеп конфет яраталар. Ха күрсәтәм. Шоколадный? Любой, шоколадныйны күбрәк яраталар инде, конечно. Мәгез, кем конфет ташай? Менә конфет бирәләр, Мә конфет бирәбез, мә. Әле монда конфет. Монда аларда натур продукт. Конфет, сез бит конфет яратасыз. Юк, үлән күрәсең тәмлерәк. Шулайдыр инде, әйтәм мин хәзер тенденциялар шундый дим. Хәзер табигый продуктлар, табигый ризыклар. Натур продукт әйме в тренде. Короче, тортлар булар моны. Мә берәү калды, мә. Кайсыгызга? Табигый продуктлар дигәннән, интернет барлыкка килү Мөгыйновлар гаиләсен бер мәлдә үзгәртә дә куя. Гаилә башлыгы шуннан карап кәҗә сөтеннән сырлар ясарга иренә. Бираздан бу эшкә бөтен гаилә кушыла. Ул безнең ничек килеп чыкты? Әтим ясай да, кунаклар килә дә, ашатып күрсәтәбез дә, саталы дия башлайлар. Күп тапкыр саталы дип сорыйлар да, но без сатмайбыз бит, инде не занимаемся. Кеше сорагач күчтәнәч бирәсе килә, без күчтәнәч бирергә яратабыз. Шулай бер икесенә күчтәнәч бирәсен дә, бөтенесенә дә кирәк була башлай хәзер. И в итоге сат дигән кешеләргә сата башларык инде. Чөт кенә күбрәк ясай башларык. Яра, мин рикоттасын да калып карыйм да. Аны былай килештә ашайлар бит, әйме рикоттаны? Менә монысы крем-чиз, теге творожный сыр диләр инде аны. Укроп, соль добавить и бутерброды мажут. Шундый йомшак. Дорогой сыр, между прочим. Мин инде бер 2000-гә ашадым хәзер. Сез авыл читендә торасыз, әйме? Әллә нинди бизнеслар корасыз? Теге рәхәтләнеп үзегез тәм табасыздыр беләмдер бит, үзегезгә ашыйдыр бит инде. Үзегезгә ашамаса ясамас идегез минемчә. Инде, бөтен әйбер үзебездән китә, үзебезгә в первую очередь үзебездән. Әйтәләр бит, лучшее дело, лучшая работа это работа, которая является хобби диләр. То есть үзең ашаган әйбер эшләсәң, получаться итә дә әйбер. Сез хобби белән шөгыльләнәсез инде алайса. Безнең умарта хобби, безнең клубника хобби, безнең сыр хобби. Кунакчыллык. Мөэмин халкының иң беренче булып күзгә бәрелә торган сыйфаты. Монда кунакларны хөрмәт итеп каршы алалар, сый-хөрмәт күрсәтәләр, олылап, озатып та калалар. Тәртип буенча барыйк. Без сезне, без шушы Иске Мөэмин авылына каш алабыз. Рәхим итегез. Хуш. Бер утырулар, гомерне бизәкләре, тик хушлашу мизгелләре, өзә бер үзәкләрне. Әссәламу галәйкүм дип бирәбез кайнар сәлам, сездән безгә насыйп булсын, ва галәйкүм әссәлам. Каягына барсак та, каягына килсәк тә, Әсәкәй районында бөтен җирдә безне ашаталар. Теге без берничә килограмм җыеп кайтырбыз инде бу яклардан. Иншалла. Аннары чаба башлыйбыз. Бу авылда да театр эшли. Без шаһид булган күренеш кылмак турында. Яшь буын инде кылмак җыюның, кылмак чүпрәләренең нәрсә икәнен дә белмидер. Тик бу Иске Мөэмин балалары турында түгел тәгаен. Кылмак икмәге монда аерым бер хөрмәткә ия. 1, 2, 3. Мөэминдә буыннар элемтәсе сизелә. Тәҗрибә өлкәннәрдән яшь буынга күчеп килгәне.
Бу иҗади номерларда шул хәтле илһамландырды ки, мин үзем дә ул кылмак чүпрәләренең серләрен төшенергә булдым. Рабига апа инде эш белә башлаганнан кылмак икмәге пешерә. Шушылай имарлап куябыз, менә бу бер кайнатырга җитә. Шуны салабыз кастрюльгә дә 2 сәгать кайнатабыз. Аннан соң аңа чүпрә салабыз. Суына соңгачтан аңбытайбыз да чүпрә салабыз. Кыры чүпрәме, юшме? Чүпрә инде камыр ул, камыр. Ага. Шушыңа салгач, ул кастрюль толып кабара. Бер сутка дигәндә ипи салырга әзер була. Рабига апа, менә бу нәрсә булды? Кабып кара. Кабып кара, ağzың белән кабып кара тәмле. Бигрәк әче түгелме? Түгел. Тәмлеме? Тәмлеме? Юк. Ашкан тәмле. Нәрсә булды соң бу? Нәрсә каптың? Камыр. Менә шуннан кайнаган камыр ул. Әйе, чыннан да, шулай түгел. Икмәк пешерим дисәң, 40 сәгать вакыт кирәк. Безнең хәзерге тиз заманда бу бик күп тә кебек. Тик кайбер эшләрне ашыкмый эшләргә кирәк шул. Бәлки картларның озын гомеренең сире дә шундадыр. Ашыкмый яшәүдә. Яки кылмак икмәгендә инде. Рабига апа иптәше белән дә 62 ел бергә торалар. Гаиләнең тату булуының сире дә гади. 62 ел бабай белән торганыбызга. 62 ел бергә торасыз. Әйе. Менә 5 бала үстердек. 5 бала. Талашырга туры килдеме син? Бу да төрлечәк. Яшереп булмайды. Яшереп булмый, талашып чатырбыз. Менә бергәләшеп шул хәтле 62 ел әле бит әле тагын яшисез. Тагын шул. Бабай белән бергә барабыз. Әйе, кылмак җыярга. Димәк, аңлавымча 62 ел бергә идеаль тормышта торыр өчен кылмакка бергә йөрергә кирәк. Бергә йөрдек, әйе. Бөтен ергә бергә йөртте, рәхмәт. Бабайга да рәхмәт. Нәтиҗә шундый. Ассаламу алейкум дип килгән мөмин ярминкәсенә сәүдәгәрләр аларны җирле халык каршы алган. Әлеге ярминкәне көтеп алганнар. Бу җирләрдән мөмин авылыннан ефәк юлы үткән диләр һәм инде монда тормыш кайнаган. Төрле телләрдә сөйләшкәннәр. Татары да, башкорты да, чуашы да, урысы да, мукшысы да бөтенесе булган. Ләкин инде сәүдә теле ул бер, сату, алу. Һәр кемдә, һәр милләттә бер-берсен аңлаган, дус, тату сәүдә иткәннәр. Данлы, ярминкәле авылга 1730 елларда нигез салына дип билгеле. Беренче урынны Тамьян авылы була. Тик зур янгын чыкканнан соң янәшәсендә яңа авыл үсеп чыга. Күченеп килүчеләрдән һәр гаилә үзенә урын бүлеп чыга. Шунлыктан һәр урамда бер фамилияле кешеләр торган. Һәр бер семья bir урында яшәгән, салган. Авылның төрле эшне яшәгәннәр. Бер дворда бабасы, атасы, улы, внукларына салырга урын калдырып. Бу дөнья көтәр өчен бик уңайлы булган. Бала-чага гел күз алдында булган, эшне бергә эшләгәннәр. Менә бер эштә Заһид пародлары, Заһид дигән кешенеке, икенче эштә Йосыф дигән кешенеке, өченче эштә Мәрдәннәрнеке, шулай итеп яшәгәннәр. Бу якларга аннан арасында халыклар да җыела башлаган, башка җирләрдән күчеп килеп, килгән халыклар да тату яшәгәннәр. Тату яшәгән, мал асраганнар, икмәк эшкәрткәннәр. Эх, рәхәт яшәгәннәр дә соң. Тормыш авыр булган, ил язмышы. Тик халыкның күңеле чиста. Моңа авылның һәр кешесе аеруча өлкәннәре белән сөйләшкәндә аңлыйсың. Хөлүдә апа да яшь чакларын хәтерли. Хәзер аулагыга пешерергә әйбер алып барабыз. Кемнең нәрсәсе бар идән? Әниләрдән сорап, он, ит, бәрәңге, одним словом, шул нинди нәрсәң бар, шул әйберне алып барабыз. Алып барабыз да шунда пешерәбез, бәлеш пешерәбез инде күбрәк. Зур бәлеш пешерәбез. Шуннан аны хәзер малайларга ашатмыйбыз дип яшерәбез. Егетләр килә инде, үзебез китәбез инде. Белдермибез, йөрибез инде. Яшерәбез, бирмибез. Шуннан даже базга төшереп яшерәдек, шул
nini bəlişni. Özümüz tezrək tavıb alsınlar deyip, koşan büyük izlep tavıb almasalar, şıpırtımına birisine eytip de koyadırıyık. Şundan tege bəlişni koyup, yigitler bilen birge oşuyubuz. Temne buladırıyıq. Kunışlı, urnaş, aulak ilerde jırlangan jırlar. Üzü bir kitap yazarlık bit. Ondan bizning yoqda mine nide var yani. Ol bütün yoqda yok olay. Kunuşlıydı bizning mine yirgen yigitler bile kız ayımı mine kunasırada deysiller indi. Birge çıkıp yigitler kileler şakırıp mine min Xilvide isimli. Eyde Xilvide şıkaya geldi deyip alıp gidecek ayında meni tışka uramga şundan akşağa da apşıgada kunasırı indi. Kunasın bugün benim bilen deyindi. Yıklaşlı indi. Yotup onda mındı hali oyunda onda yıklaganda şiyasını все нормально просто arkandan bekleyindi ol siye şunda yatıp tarabız. Indi söyleşebiz. Üvüp talayındı kaşan ezrek. Ne seriozunu şulay etip yaşadık biz. Tağ astında salqın şişme ağıp düşe ulaqqa deb jırlab jiberesi kile әліге жерде артымда тау, аяк астында шишмә шелтерәп агып тора. Һәм инде әлеге шишмәләр белән Тамьян авылы кешеләре хәзер инде Мин авылы кешеләре рәхәтләнеп су эчә торган булган. Һәм эчәләр. Халык өчен изге урыннарны ылылау бар бу якларда. Чөнки ул җирләр авылның рухы, киләчәккә терәге. Бабай шишмәсе шундый изге урыннардан. Су эчеп туйгысыз. Икенче изге урын изгеләр кыйысы. Авылның уртасында игезәкләр кыйысы урнашкан. Ни өчен игезәкләр кыйысы? 1933 елда әлеге кыйын ачыла. Һәм инде менә якындагы урамнар моннан су алган гаиләләрнең бер артлы игезәкләр туа башлый. Әлеге урамда 14 пар игезәк туа. Һәм хәзердә эчәләр, һәм хәзердә игезәкләр дөньяга килеп тора. Тагын бер изге урын Әхлиулла бабай бакчасы. Ул карт бакчасына бу якларда гомумән хас булмаган төрле агач куаклар утырткан. Ул җимешләрдән бөтен авыл халкы авыз итә алган. Умарталары да күп булган. Әхлиулла бабайдан соң инде Әхлиулла бабайның юлын колхозлар урнаштырылгач, Хафиз бабай дәвам итте. Хафиз бабайдан соң умартачылык аның улы Хәсән абзыйга кушты. Хәзерге вакытта инде умартачылык бә безнең аның Хафиз бабайның аныгы Равил заниматься итә. Менә бит, буыннан-буынга килгән шөгыль. Ата бабалар һөнәре. Иң беренче умарта кемне балкыртлары белән действительно заниматься итә. Ниде минем әти шулай иде. Акча дип башларга кирәкми. Бал сатамак. Аларны яратырга кирәк, желание кирәк. Әгәр шулай итеп башласаң, аны сизмәй дә калмасын. Менә минем шулай булды. Әкрен-әкрен килде дә куйды. Балкыртлары өчен барсы да дошманнар. Алар үз ояларын сакларга тиеш. Тик Равил абыйны хуҗа буларак таныйлар. Авылда эшләсәң, яшәргә була, теге безнең эш, конечно, нирәк, авыррак, иртә торырга кирәк, балкыртлар шикелле сын ятырга кирәк. Ну, как минем хохлушка бергәчә бар, как потопаешь, так и полопаешь диләр улар. Шуның шикелле эшләсәң, ашайсың да, яшәргә дә була. Мин бер качан да бүгенге көндә Мәскәүдә бирсеннәр, пятизвездочный, мина не поменяю. Я что үземнең бәләкәй генә авылга. Аларны яратсаң, алар сиңа и самый благодарный ниләр, животные түгел, насекомыйлар. Алар шикелле сыерлар да, атлар да түгел. Буларга бер тин салсаң, 10 тинне бирәләр асың. Так что мин хәзер бик куркыныч бер эш эшләмәкче булам. Алар сине уже таныдылар инде хәзер. Опа, буларны куяйык, маска киеп тормагыз. Шул менә. Салон салдым да бит әле чыгасы бар. Я, нормально. Бигрәк тәмле чыгарылыш булды бит әле бу. Әлбәттә, безне дә бал белән кунак иттеләр. Мөкмин халкы бит. Давай әйтәле. Как там? Балымай ташыра. Тәмле. Тормыш ул халкың, милләтең өчен үзең өстендә фидакар хезмәт кылу. Мөкмин халкы моны бик әйбәт белә. Бу мирасны саклап калу хезмәте дә һәр кемнең үзеннән башлана.
Без Иске Мөэмин авылында бары тик бер көн генә булсак та, нәрсәләр генә эшләргә өлгермәдек. Без җырладык та, биедек тә, авылагыйга да барып кайттык. Шул ук вакытта әлеге авылның тарихын да белдек. Бал да ашадык, сырлар да ашадык, кәҗәләр белән дә дуслаштык. Һәм шын ипи, миш ипи, идә пешкән ипине дә ашырга өлгердек, дуслар. Менә шундый матур, якты хатирәләр белән истә калачак минем әлеге авыл һәм безнең тапшыруыбыз өчен әлеге шундый татар авылларының булуы минемчә нур өстенә нур. Һәм безнең тапшыруыбызның да татар милләтенең дә Иске Мөэмин авылы бер матур гына бизәге булып тора. Инде дуслар, менә шундый бизәкләрне, менә шундый асыл ташларны җыя-җыя без үзебезнең юлыбызны дәвам итәбез. Туган авылы тапшыруы белән калыгыз.